Җәйге матурлыкка тагын да ямь өстәп, Яркәй авылы урамнарын төрле чәчәкләргә күмеп, матурлык дөньясын булдыручы уют җәмгыяте эшчәннәре бүгенге көндә теплицада чәчәкләр үстерү менән мәшгуль. Монда хезмәт салучы кызлар 50 меңнән артык петуния, бархатцы, сальвия, статица, астра чәчәкләре орлыкларын чәчеп утырткан. Бу эшне февраль аенда башлаган булсалар, хәзер инде нәни үсентеләрне аерым тартмачыкларга күчереп утырту белән шөгыльләнәләр. Теплицада һәркемнең үзе вазифасы. Кемдер чәчәк орлыклары чәчә, кемдер күчереп утырта, кемдер үсентеләргә су сибә. Кайсы якка гына карасаң да эш кайный, туктап торырга вакытлары юк. Җитәкчеләре Наил Гайнуллин да һәр чак файдалы киңәшләре белән ярдәм итәргә тырыша. Уют оешмасы елдагыча үзенең башка төрле һөнәрләре буенча да шөгыльләнә бит инде. Без елдагыча Яркәй авыл советының заявкаларын үтәү исәбеннән үзебезнең теплицабызда чәчкә үсентеләре үстерәбез. Алар кушкан объемны вакытында җитештереп, үстереп, Яркәйнең урамнарына утыртырга возможность бирәбез. Күрүегезчә, чәчкәләр утыртылган теплицабыз безнең 14нче елдан бирле эшли. Елдагыча безнең теплица только шушы авыл советларының җимешләре өчен генә, авыл советлары өчен генә чәчкә үсентеләре үстерү өчен тотабыз. Быел да елдагыча планнарыбызны үтәрбез дип ышандырасым килә. Чәчкәләрбез бик матур күтәрелеп килә. Аллага шөкер. Яркәй быел да шулай елдагыча матур булыр дип ышанасы килә. Яшь үсентеләр, чәчәкләр наз ярата. Ябык грунтта һава һәм туфракның дымлылыгы, җылылыгы таләп ителгәнчә булырга тиеш. Теплицада бөтен уңайлыклар да бар. Су, ут кертелгән, эше җылытыла. Иртә таңнан кичкә кадәр үсемлекләр арасында җәмгыятьнең эшчәннәре тырыш хезмәт салалар. Җан җылылыгын биреп күмәк көч белән үстергән чәчәкләре тиздән Үрги Яркәй үзәгенең урамнарын бизәп торыр дип ышанабыз. Лена Насыртдинова, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.